Татарское национальное блюдо – губадья. Это не просто пирог, это праздничный пирог, который выпекается по праздникам. Növrüz beyremi zeyde zor uyuşkanlık bilen uzdı. Sahnede medeniyet hizmetkarları jirli büyülü tamaşa көрсетті. Şara konaklarına türlü oyunlar, көңіл ачулар uyuşturuldu. Beyrem bilen zey halkın rayon жетекшілігі de tebrikledi. В этот праздничный день я хочу пожелать каждой семье счастья и благополучия, всем крепкого здоровья и мирного неба над головой. С праздником вас! Beyramda көңіл ашып тәмле пылау, кайнар чәй һәм коймак белән сыйланырга да мөмкин булды. Авыл җирлекләре тирмәләр корып, милли ризыклар әзерләп килгән. Нәүрүз бәйрәме татар халык ашлары бәйгесендә җиңүче авылларны бүләкләү белән дәвам итте. Өченче урынны Түбән Биш авыл җирлеге алса, икенче урынны Сәвәләй белән Югары Шипкә авыллары бүлеште. Беренче урын алган поручиклыларга халык ашлары пешерүдә тиңнәр булмады.